Иске татар бистәсе, күңелгә рәхәтлек бирүче милли бизәкләр. Бүгенге геройларыбыз, башкалада яшәсәң иде дә таңнарны Казан тәрәзәләреннән карап каршыласаң иде дип хыялланып үскәннәр. Кытайда бу җиткергән татар егетләре хыялларына ирешү генә түгел, гаилә учакларында нәкъ менә мәркәзебездә кабызганнар. Тамырлары Татарстанга тоташкан Нәгыйулла һәм Вәлиулла Хәсәновлар башкалага бабаларының васыятен үтәр өчен килә. Бу 2000 еллар башы. Башта өстәмә белем алалар. Күңелләре сайлаган татар кызлары белән никах укытып, гаилә коралар. Эш мәсьәләсендә дә йөрәккә якын юнәлеш табыла. Егетләрнең кечесе Вәлиулла тәрҗемә белән шөгыльләнә. Өлкәне Нәгыйулла бик яратып укытучылык һөнәрендә. Нәгыйулла Хәсәнов укытучылар династиясе вәкиле. Мөгаллимлек эше канга сеңгәндер ди үзе. Әтисе Гыйззатулла агай 40 елдан артык Кытай теленнән белем биргән. Улы да Казаныбызның 183 гимназиясендә шушы катлаулы телнең серләренә төшендерә. Биредәге укыту рәвешенә керү артык катлаулы булмаган. Иң мөһиме балаларны ихлас күңелдән яратып эшләү. Хезмәттәшләре дә, укучылары да үз итә Нәгыйулланы. Нәгыйулла, синең өчен тормышыңдагы укытучылыкның роле? Менә балалар белән ял итү минем өчен. Шулай дип уйныйм, потому что балалар саф, уй фикерләре саф, аларның карап торасың, аларның елмаюына карап, үзең дә елмаясың килә. Ни өчен шушы һөнәрне сайладың? Беләсезме, иң башта мин уйладым, тик карантин вакытында бераз әзрәк кенә бер нәрсәдер белән шөгыльләнергә дип. Монда килеп урынлашкач, гашык булганымны аңладым бу профессия. Мен директор белән сөйләштем, мен мондан пока сез мине куып атмыйсыз икән, мен монда булачакмын дип сөйләштек. Балаларга Кытай телен өйрәнү ошыймы? Алар ничек кабул итәләр? Әйдә, алардан сорап карыйбыз. Балалар, сезгә Кытай теле ошыймы соң? Әйе. Мин сезгә ошыймы? Әйе. Әнә шулай гадидән катлаулыга күчә-күчә өйрәнәләр балалар. Кытай теле авыр дибез. Арабызда үз ана телен белмәгәннәр, катлаулы дип өйрәнмәгәннәр күпме? Нәгыйулла Казанга килгәч, иң шак катырганы бөтен җирдә дә татарча аңламаулары иде. Укучыларыма мин Кытай телен, алар мине русчага өйрәтте ди. Коллегалар арасында алар бит беләләр, мин рус теле буенча җитенрәк, авыррак. Бөтенесе булышалар, бөтенесе менә яраталар дип әйтәсе килә. Булышалар, һәр вакытта нәрсәдер сорыйм, менә монысын яза белмим, аңламыйм, аңлатыгыз дип. Бөтенесе бер кайчанда читкә какканы юк. Бөтенесе рәхәтләнеп миңа булышалар. Шундый рәхәт миңа эшләргә. Туганнарның кешесе Вәлиулла исә Казанга килдек түгел, без мәркәзебезгә кайттык дип дөресләп куя. Биредәге һәр урам, һәр почмак, бигрәк тә милли бизәкләргә бай иске татар бистәсе кадерле аңа. Мондый гүзәллекне әти-әниләр тырышлыгы белән булдырылган китап әсбаплардан гына күреп, өйрәнеп үсә алар. Милли бизәкләр безнең өчен ул тарих. Һәм төрки милләтләр бездән күп орнаментларны үзләштергән һәм үзләренә шулай үзләштергән дип әйтеп була. Чөнки безнең ата-бабалар ничә мең еллар инде шул орнаментлар белән сугыш вакытында да күрәсең, кибеттә дә җирдек, күрдек. Нәрсәдә төшергәнсең? Үсемлекләр, Кояш, элекке чәчәкләр, табигать. Менә шундый күркәм әкияттәге сыман матур йорт янына килеп тукталдык.
Нәгыйулла Хәсәнов биредә ата-бабаларның васыятын аклап гомер итә. Күчтәнәшкә дигән ипиебез үзебез белән, хәзер инде гаилә белән якыннанрак танышырбыз. Мөмкинме? Хәлләрегез ничек? Без килеп җиттек. Бик сыра калмадыкмы? Юкмы? Менә төп хуҗа бикәгә безнең күчтәнәш бәләкәй генә. Күргәнегезчә, күчтәнәшебез табын уртасына түргә кунаклады. Аңлавыгызча, бу очрашуга гаиләнең иң якын кешеләре җыелган. Төп хуҗа Нәгыйулла һәрберсе белән хасиятләп таныштырды. Кемнәр белән монда утыра? Без инде Вәлиулланы беләбез, бер туган инең, аның Хәләҗифе Алия. Менә бу минем төпчек, кичкенә малай, Айтуган. Бунысы олы малайым, зур малайым Әмирхан. Бул инде сез белгәндерсез, Хәләҗифе Айгөл, кеше елгадан. Бу Илнур, Хәләҗифетнең абыйсы, Айгөл, аның хатыны. Адилә, зур кызаларның, Айнур, уртаңгы уллары. Һәм менә безнең матур кызыбыз. Матур кызыбыз инде. Аларның төпчекләре. Сез Фәрида ханым. Әллә мине дә таныштыра булдыңмы? Аллатны шундыйрак гаилә бүген бездә. Нәгыйулла, сезнең танышу, кавышу тарихында беләсе килә инде безнең. Ул менә бик кызык дип әйтерлек 2009 ел бугаймы? Утырдым да интернетка, ул вакытта бик сәйри интернетта танышу. Тоттым да бер карыйм, бер рус сайты бар ул вакытта. Шунда кирдем дә карыйм кызларда. Әйдә мен шунда бер кызлап карыйм әле. Татарлар яши микән анда, юк микән дип тоттым да иң матур, иң күркәм фотомны куйдым да язып җибәрдем. Кызлар, сез кая дип. Бер ярты сәгатьтән соң Айгөл язган, без монда дип. Бөтенләй менә урыс сайтында менә татарча язган идем, җавап язып, шуннан гына кавышу китте бездә 2009 ел бугаймы. Шулай дип танышып киттек тә көтмәгән җирдә никах та китте, өйләнеп тә куйдык та. Бар шундыйрак булган. Айгөл, социаль челтәрләрдә танышу бит инде бик соңгы елларда популяр дип әйтсәк тә була. Ул вакытта әле яңа гына шундый агымның кирип килгән чоры. Беренче күрешүдә, беренче сөйләшүдә ничек кабул иттең Нәгыйулланы? Курыктым. Беренче тапкыр чыкканда без кызлар белән ул вакытта инде теге укырга килгән елларны без снимать итеп яшисең бит инде теге кызлар белән шул снимать иткән вакытта инде Фатир арендалап. арендалап. Мин кызларга әйтеп чыгып киттем инде. Мәтәмеш сәгать янында бит инде очрашу бөтен беренче тапкыр теге Бауманның сәгать үзәк урамда. Кызларга әйтәм шунда барам, шул вакытта, әгәр дә берәр нәрсә булсам да, юкка чыксам дип инде шунда барып карарсыз дип әйтеп киттем инде. Курыктым инде. Беренче күрүгә ошатканмындыр инде. Шул Бауман Ничего себе дип әйтеп беренче тапкыр күргән. Бу ярый гына дип әйткән. Шул Бауман буйлап йөреп килдек инде аннары. Беренче күрешүдә. Икегез ике мөхиттә үскән бер егет белән кыз бит инде, уйлап карасак, туй мәсьәләләрен ничек хәл иттегез кавышканда? Бездә бит инде бер төрле традициялар, Кытайда яшәүче милләттәшләребез арасында үзләренең традициялары. Әтиән белән таныштырганда да бернинди авырлык та булмадылар. Аралашып киттеләр бик җиңел генә. Аннары без декабрьдә язылыштык кына бугай. Язылыштык. Юк, без әле бер ел йөрдек бит инде менә июльдә таныштык. Без бер елдан соң безнең никах булды, менә июльдә таныштык, июльдә никах булды. Аннары шул декабрь айларында без язылыштык, икәү генә барып Кытайда буласы иде той. Шуңа күрә без монда зурдан ясап утырмадык инде тойны Кытайда буласы булгач. Әле шунысы кызык, без өйләнешеп йөри башладык, өйләнешкәнче танышкач ул миңа каян икән әйтмәде. 1-2 ай әйтмәде ул миңа. Мин белмәдем. Ул миннән гел сорыйдыр, кайсы яктан дип уйлыйсың дип инде. Мин кыяфәтләренә карагач, гел башкорт якларыннан дип әйтәдер. Аннан шул 1-2 айлардан соң гына таныштырды менә әниләр белән, шул видеодан күрешеп, шулай таныштык без. Кытайда ничек кабул иттеләр татар кызын? Бик җылы кабул иттеләр. Анда бөтенләй башкача мөхит, бездәге шикелле түгел. Анда төрле сынаулар шикелле әйберләр бар, анда кызны күрсәтмәү, яшерү дигән әйберләр бар.
Лайыш районына кеше елга авылы кызы Айгел шулай итеп Кытайның Кульжа шәһәренә килен булып төшә. Кайнанасы Хәлимә апа ак мендәрләргә бастырып бал май белән каршы ала. Кытайда яшәүче милләттәшләребезнең гореф-гадәтләре буенча туйга чакырулы 800 кунак яшьләр бәхете өчен куана. Безнең бит инде иләнешкәч Кодалар алдыру дигән әйбер бар, кияү пилмәне дигән гореф-гадәтләр бар бит инде. Аларны ничек башкардыгыз? Анда менә ничегрәк тотты үзен Нәгыйулла? Ну, безнең никах булды бит инде башта авылда, төп йортта. Ну, анда каушады инде. Беренче тапкыр кызык булды үтте. Безнең гореф-гадәтләрне үтәдек. Менә никахта була торган, менә Лайыш ягында, Кишилга ягында үтә торган гореф-гадәтләрне бөтенсен башкарды. Әни кияү пилмәне пешерде. Шундый. Ашаттык. Кияү мунчасы, кияү пилмәне. Анысы бик сәер булды инде. Мулла сораулар бирде, мулла сорауларга җавап бирде. Нәгыйулла, инде менә нәсел нәсәбә турында сөйләшәбез икән, тамырларың синең нәкъ менә Татарстаннан башланган бит. Шул хакта безгә тулырак сөйләсәң иде. Беләсезме, менә бердән бер шул бабайның сөйләү буенча Казаннан ерак түгел, Казан арты дип кенә җиртәдер. Аннары без теге Казанга кайткач, бөтен туганнар телевидение аша туганнар эзли башладык менә. Башкортстан яктан туганнарны таптык, әни яктан, Бакал районыннан чыгып килделәр. Без алар белән хәзер Элемтәдә аралашабыз алар белән, Лилия апалар белән. Шуңа күрә менә түгел мәгълүматны әйтә алмай. Аннары без әти белән видеога Элемтәгә кергәч, аннар ул тагын сезгә әйберләр сөйлисе бар дим. Тарихын әтиегез сөйли була. Бүген инде Кытайда яшәүче әтиегез белән хәбәрләшә торган булабыз, Аллаһ булырса. Замана белән бергә атлыйбыз дип сөйләшәбез. Әти-әниләре еракта булса да Нәгыйулланың, алар һәрвакыт Элемтәдә, хәзер менә без дә Кытай белән турыдан-туры Элемтәдә. Гыйззәтуллага, Хәлимә апа, исәннәрмесез? Исәнмесез. Бик шатбыз siz белән күрешкәнгә. Biz дә бик шатбыз. Менә Нәгыйулланы шундый милли җанлы итеп тәрбияләгәнсез. Тәрбиянең нигезе нәрсәдә иде? Ул инде гаилә тәрбиясендә булар шул. Тәрбияне ничек булса, бала шундый булачак. Кичкенә бәләкәй вакытыннан башлаганы шулай инде. Бу гаилә. Гаилә ничек була икән, тәрбияне ничек була икән, бала шул юлда йөрәчәк. Әтиегез турында безгә тулырак сөйли аласызмы, Гыйззәтуллага? Кайчанрак күчеп килгәннәр Кытайга? Ни сәбәпле күченгәннәр? Менә бездә мондый шәҗәрә бар. Үскәрәгә ти. Күрәбез, әйе. Безнең шәҗәрә менә элекке татар телендә языла. Борынгыча итеп эшләнелгән, әйе. Ничек күчеп килгәннәр? 1916 елы Август ayında benim əti Xitayda tuğulğan. Mənə 1916 yılı Xitayda tuğulğan bolğaş, anları olan köşüp geliyor, anlar elik. O vaxtlarda bir aytanabız. Хәлимә апа, менә егетләрне шул кадәр итәгатьле итеп, тәмле телле итеп үстергәнсез. Шундый яратып сөйлиләр сезнең турыда. Şöyle indi, bu gailede bir ətigine tügül. Әни en mühim. Әни tili, bala til koyan kile, ana sütü bilen kile. Хәлимә апа, әйдә сезне дә ишетәсе килә. Балаларны үстергәндә нинди киңәшләр биреп үстердегез? Гаиләгә кергәндә, өйгә кергәндә, косагатлап кергәндә, татарча сөйләшәсез. Оракта ничек сөйләшәсез? Тәрбияле буларга, тәртипле буларга. Ana en mühim. Balаны әйбәт тәрбияләгез. Безнең әниләр менә шулай тәрбияләгән. Начар булмагыз, матур булыңыз, шәйбәр булыңыз, аш пешерә белән, эш эшли белегез, söz сөйләй белегез дип. Әнә шуны бездә инде әтиләрдән безгә көчкәч әниләрдән. Бездә балаларга шуны әйтеп әйтәбез. Аллаһка шөкер, балалар инде сүзне әйткәнебез буенча okudu, işledi, bütün işini bulduralar. Kilinlerden işi kabul ettiniz. Ballar kimni yaratsa kelini biz şol ballarning yaratuvuna
Mine şükür körüp durasınız sizin karşınızda. Mine bal kelinlerin birisinden birisi motor, birisinden birisi çeber akıllı şolay. Kuyumcan, kuyunup durar, oy eti enide durar. Bik şat edik sizden görürge, indi nağı yolla şıpırtkına tınlap oturdu bizim söyleşini. Koşulmadı da desek bular. Mine şulay şiiri janlı bulup balalarınızı milletibizge hürmet bilen üstürgeniz için rahmet sizge. Sizge de sorup rahmet. Şolay öz etkeniz üçün. Ne kişi bilesiz bedendeki can, bedendeki kan nerse ekenliği bilesiz. Şol boyunca etkenliler yaşadı. Onlardan bizge köşündü, bizden balalara köşündüler. Bek rahat sizin bilen söyleşim. Gizzetullah Halim apa, bik zor rahmet sizge, isen sağ yaşagız. Mine şulay bik tizgine Qıtayga barıp qayttık muhterem tamaşaçılarımız. Indi tabın artına qabattan tışıp, ondağı rahat söyleşini şulayıp devam ettiririz. Ming'erlegen şoqrimlar aşa şuşa video ilimtede көрüşüden күңелләр тулды. Jondağı sağış da, sağınu da ekran aşa күчте сыман. Tilning saqlanының asılı нәрсәгә нигезләнә микән? Мен гел миңа шундай сорау бергәндә шундай гырырланып җавап бирәм. Шундай гырырланам мин әтиемнән. Без өйдә буламыз икән, безнең өйдә үй гаилә тәртибе бар. Беренче тәртиптә өйдә Кытай телендә сөйләшмәскә. Өйнең түрендә торадыр камчы. Әгәр без Кытай телендә сөйләшкәнебезне белсә, әти тотады кыйныйдыр. Ләгә инде. Ләгә, бик каты ләгә, бик ул истәкаладыр. Бу шпортыгына кайракта сизмичә генә Кытайчага кирип китәдер дигән кеш белән сөйләшкәндә. Тарс ләгәдер. Сугадыр, кыйныйдыр чалап та. Кытайча җырлар тыңлатмайдыр өйдә. Әтәйтә, сез булай бу өйдән чыгып киткәч, бөтен җирдә Кытайча сөйләшәсез. Мин сезне бердә шикләмәм. Бу татар гаиләсендә безнең даиләдә сез татар телендә генә сөйләшергә тиеш дип шулай итеп таләп иткән. Шулай итеп үстердек. Вәлиулла, менә абыйга ияреп, син дә Казанга килеп төпләнгәнсең. Ничегрәк кабул иттеләр Казанда сине? Үзеңнең кешеләрең, үзеңнең дусларың, үзеңнең туганнарың, якын кешеләрең янында барыбер үзенчәлекле, якынча эшләсәң дә рәхәт, яшәсәң дә рәхәт. Хавасы икенче төрле дип әйтеп була. Шулай туганнар белән бергә яшәйбез, рәхәтләнеп кенә шунда, рәйин генә. Алия белән ничек таныштыгыз? Шулай карантин вакытында эт белән чыгып жүрүп кайтадыр инде белән. Шунда танышып киттек инде шунда. Тыкырып янында. Алия Нагыйуллаларның күрше кызы булып чыга димәк. Менә бер йортташа. Аның әти-әниләре ничек кабул итте сине? Әйбәт, кабул иттеләр. Таныштык. Тоже авылларга барып кайттык, әти ягына, әни ягына, әби бабайларга белән сөйләшеп, әңгәмәләшеп, бүтән сәбәт кабул иттеләр. Телне бозмас өчен, саклау өчен балаларга әлбәттә без аны үзебезнең мисалда өйрәтәбез һәм җырларыбыз үзебезнең бай рухи мирас белән битен төшендерә тырышабыз. Менә күрәм, монда уен кораллары сезнең бик күп. Айгөл, әллә җырлап биеп кенә яшисезме? Нигъулла бөтен әйбердә уйный белә дияргә була. Гитарада да матур уйный, пианинода да уйный, кичкенә гитарада бар әле безнең шундай, анда да уйный. Яратам музыкальный әйберләрдә уйнаргалар, нәселләре буенча шунда әтидә безнең гармонда бик матур уйный. Нигъулла үзе дә менә кичкенә гармон, талианда өйрәнә. Әни безнең бик матур җырлый, безнең әти гармонда уйный, әни инде янда җырлый, бик матур җырлый. Җырлап кына яшибез. Җырлап кына яшибез. Аллага шөкер. Шунда ялгыш бер кылына ялгыш тиеп китсә гитараның ничегрәк килисез гаиләдә. Алай андый вакытлар бик әз булмый дип әйтергә була, Аллага шөкер. Бик матур, тату яшибез. Кайсы уен коралында уйнап күрсәтер идең безгә хәзер? Үзебезнең коралда бер уйнап күрсәтәм әле, үзем бик кабил уйный белмәсәм дә, бик яратам, менә гашык булдым менә шул уен коралына. Хәзер мен белән кирип чыгам, сез дәвам иттерерсез. Айгөл менә Нагыйулла Талиан артыннан киткән арада, ул бит инде бар башка мөхиттә тәрбияләнгән һәм безнең тирәлеккә яраклашырга да кирәк аңа. Менә шулай капма-каршы килгән вакытларда ничек җайлашасыз?
андый вакытта бик сирәк була инде. Но бер гаиләдә бит инде ул гел бөтенләй бер идеал гына бармый. Но без бер юл куярга кирәк. Әгәр дә гаиләдә бер кеше юл куймаса, ул гаилә булмый. Гел теге савыт-саба тумый тормый дип әйтмәләр бит инде. Шуңа күрә беребез булса да дәшмәй калабыз инде. Я мин чыгып китәм башка бүлмәгә. Шуң белән йөри-йөри аннар онтыла ул. Кайсыгыз кызуырак? Мин дә тиз кызып китүчән. Ник юлларда да барам дип тиз кызып китүчәнлек инде. Но бер-беребезгә юл куеп, шулай тыныч кына яшибез, Аллага шөкер. Сез бит әле менә энекәшенә дә илге булып торасыз бүгенге көндә бергә гомер иткәч. Үрнәк алып. Вәли ул минем 3нче улым шикелле инде. Менә ул 2009 елда килде. Без менә 2009 елда июльдә таныштык та бит инде. Вәли гел безнең белән иде ул. Гел безнең белән гел шәү йөридерәк инде. Күбрәк без Вәли белән дә аралашкан чаклар булды. Ник юлларда эшләгән вакытларда да инде. Гел миңа булышадыр, Вәли бер нәрсә кирәк булса, мин Вәлигә генә шалтыратадыр, ул тиз генә килеп җитеп миңа булышадыр инде. Мин аңа әйтәм, гел 3нче улым булып үстердем инде мин сине дип көләм инде. Икән ул урынына булган инде. Беренче ул урынына булган. Күрсәтәс килә менә мен бабай гел җырлыйдыр мәкшәшәгә. Ничектер башта менә колак төбендә камашы җыр. Талияны алдым да беренче өйрәнгән көем шулай. Әйдә менә күрсәтәм әле. Әйдә, тыңлыйбыз. Камил булмый, но миңа ошый ул. Беренче булса да бик тиерле булмаган, тырышып өйрәнгәнсең. Нәгыйулла, менә үскән вакытта кунаклар килгәч, табын кырганда нинди ризыкларга өстенлек бирелә иде сездә? Бик күп тәмлешкләр бар иде бездә. Хушаң бар иде. Ну ансы теге саңзы дигән менә теге гайтләрдә гел теге урыза гайты, курбан гайтләрдә саңзы теге майда кыздырадыр иде теге. Кыштыры шикелләргә әйбер инде. Спираль шикелле. Хәзер ничек әзерлисез? Нәрсәләр әзерләргә яратасыз? Татар халык ашларында пешерәм. Үч пешмаклар, мантыйлар, мандай берләрдә аларның якларыннан килгән, үзем белгәнрәк, әни өйрәткән, аның әнисе өйрәткән әйберләрне пешерәм. Бер-ике төрле ризык инде ул. Менә тәпәнҗи дип атала инде бу. Тәпәнҗиме? Тәпәнҗи. Тәпән ул зур тарелка дигән мәгънә. Җи ул тавык дигән сүз. Зур тарелкада тавык дип тәрҗемә ясап була. Аның астында камыр була. Но без кунак дигәч, менә без Татарстанда яшәгәч, бик әшә ашамыйбыз. Шуңа күрә менә татарча әйтеп бик әшә түгел итеп пешерәбез хәзер монда. Өйдә монда астында камыр була, аннары теге приправалар бөтенсен менә Кытайдан алып кайтканнар. Шул махсус менә шушы ризык өчен. Тапшыруыбызның исеме Гаилә учагы. Гаилә учагы дигәндә, менә Нәгыйулла, сез һәм сезнең якыннарыгыз нәрсәне күзең унда тота икән иң тәүдә? Гаилә учагы ул ничек аңлата? Ул менә ике кешенең бер-берен чын күңелдән яратуы, бер-берен аңлавы, бер-беренә юл куюы, бер-берен саклау. Шул дип уйлыймдыр. Сен сүз калдырып икән. Никахта яндырып җибәргән менә шул учакны гомердән саклап, менә шул нәселдән дәвам иттерергә инде. Менә балаларың белән гаиләңдә шул мөнәсәбәтләрен балаларыңа күрсәтү, хөрмәт бер-береңә, шул нигезне дәвам иттерүдер дип аңлыйм мин аны. Алия Вәлиулла, менә сез бит әле гаилә тормышының башында гына дип әйтсәк тә була. Күптән түгел генә башладык. Менә үрнәк алып, абыйлардан, җиңгиләрдән шул бер-береңне яклап, саклап, аңлап, хуплап яшәү менә шул гаилә учагы дип уйлыйм. Иң кадерлесе шулдыр мөгаен. Менә сезнең йортка кергәндә әкияттәге кебек җыйнак кына, матур гына йорт янына тукталдык дип башлаган идек сүзебезне. Йортыгыз дөрестән дә субханалла, бик җылы, рәхәт мөхит хөкем сөрә. Менә шушы Казан белән
иң беренче рухи бәйләнеш тартып кайтарды дип әйткән идегез, иң тәүге сүзләрдә очрашуда ук. Менә шушы рухи бәйләнешне саклап, аклап, яклап яшәргә насыйп булсын иде сезгә. Амин. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, без исә шушы матур теләкләр белән инде бүгенгә саубуллашабыз. Иң мөһиме күңелләрдә булган буыннар шылбыры өзелмәсен иде. Киләсе гаилә учагы нинди булыр? Анысын инде вакыт күрсәтер.